чаба туралы деп әйтергә була. Без инде аның Фейсбукта да күреп карабыз һаман сайын. Бик актуаль темаларга язылган мәкаләләрен ошаларыз Ахирет Кашафулла Исламов. Assalamu alaikum. Минем аңлавымча монда татар телен укучылары җыелышлар икән. Юкмы, төрлечә? Да. Россиядә. Шулай. Мин моны бу чыгышка махсус әзерләнмәдем. Шулай булса да, һәрберебез татар милләтенең киләчәге белән һәрберебез янабыз инде. Шуңа күрә миндә булган хыялым турында сөйләсем килә. Бу да булса, Милли университет без инде ничә еллар буе аның турында сөйләшәбез. Кирәк әйтәбез, кирәк дигесен кирәк, монысы кирәк, ничек аны оештырырга, гуманитар буларак тиешме, техник буларак тиешме, кем аны укыта. Гомумән алганда, менә Коръән Кәримдә Бакара сүрәсендә китерелгән вакыйга шикелле. Менә сыер ул нинди буларак тиеш? Нинди төстә, нинди зурлыкта, и нинди менә ситуациядә ахырдан без калабыз, ул ачыктан-ачык менә Коръән Кәримдә күрсәтелгән. Шуңа күрә шуны әйтәсем килә, менә бүген Милли университет ачсак, без аны алып бара алабыз. Безнең көчебез бар, безнең укучыларыбыз да бар, безнең милли кадрларыбыз бар. Татар телендә кирәкле югары дәрәҗәдә укыта алабыз без. Бөтен нәрсә бар бездә. Күпме менә Казанда биналар тора, буш. Күпме яшьләр дәртле. Без аны алып бара алабыз. Шунда ки Милли университет, милли тема ул сияси мәсьәлә. Беркем дә аны монда әйткәннәр инде, беркем дә аны безгә бирми. Менә алыгыз, ачыгыз, оештырыгыз, рәхим итегез. Юк. Мин аны әйткәнем бар да, зур кешеләргә дә, әйдәгез, менә башка бер кирәкми, Милли университет кирәк. Әйдәгез, без менә бөтен нәрсәне ташлыйбыз, Казанга килеп, Милли университетта эшлибез. Кайда ул? Кайда безнең милли кадрларыбыз? Чит илдә, башка шәһәрләрдә, әле кем китмәгән, китергә җыена. Шулаймы, шулай? Хәзер бар ул, әйтәгә бер 10 елдан соң Милли университет түгел, бәлки хотя бы бер милли мәктәп ачарга дип уйлап йөрибез. Бу бик тә җитди мәсьәлә. Һәм аны вакытында эшләргә кирәк безгә. Бәлки без дөрес уйламыйбыз. Бәлки безгә ничектер менә уйлау рәвешләребезгә кирәк. Биналар турында түгел, лицензиялар турында түгел, бәлки Милли университетның формасы икенче төрлерәк буларак тиеш. Хәзерге таләпләргә, шартларга туры китереп, аны ябарга мөмкин булмасын өчен, бәлки яңа ниндидер форматлар булдырырга кирәк. Шул ук милли мәктәпләрдән бергә. Менә мин тәкъдим итер идем шушы юнәлеш белән барырга. Бәлки әлбәттә безгә конференцияларны оештырырга да кирәк. Шул вакытта бәлки торрак ниндидер семинарларны оештырып, даими рәвештә безгә уйларга кирәк. Нинди формаларны сайларга һәм ничек менә бу максатка ирешергә. Милли университет дибез икән, басты. Безгә кирәк менә 1 ел эчендә, 2 ел эчендә ниндидер форматта без аны оештырырга тиешбез. Булсын анда дипломсыз, булсын анда государственный дәүләти диплом, булсын анда рәсми булмаган ниндидер курслар. Бәрбер без аны ачыр идек, оештырыр идек һәм алга таба ничектер үстерер идек дип уйлыйм. Милли университет белән дә гомумән менә милли безнең мәгърифәт системасы белән шулай. Чөнки безнең дәүләтебездә бер нәрсә үзгәрми. Менә ничек әйткән инде монда максатлар билгеле. Алар бик тә
гади һәм ахмакый максатлар, чөнки андый максатларны кую акыл кирәкми, кайдыр укырга кирәкми, нидер позитив системаны үстерергә кирәкми, андый максатларны кую өчен. Шуңа күрә, неужели без күпме безнең галимнәребез бар иде, күпме безнең акыллы кешеләребез бар. Без бөтенебез җыелышып, менә шушы ахмакый системаны җимерә алмыйбызмы? Яхшы мәгънәдә. Бу кайда шатлыгы, җир шатлыгы, инкыйлабка, революциягә шакырам. Революция безгә кирәк менә безнең милли системабызда. Безнең милләткә революция кирәк. Хуррият кирәк безнең милләтебезгә.